Театр микрофон алдында деген циклдан тапшырыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, без бүген сезгә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының прозаик һәм драматург Мәдинә Маликованың «Оҗмах балалары» дигән фантастик трагикомедиясе буенча куелган спектаклен тыңларга тәкъдим итәбез. Луиза Батыр Болгари музыкасы. Әсәрне сәхнәгә куючы режиссер Илдар Хайруллин. Рольләрне башкаралар: Галим, Рано мөдире, Шамил Бариев; Гөлнур, тәрбияче, Люция Хамитова; Эшбикә, тәрбияче кыз кыяфәтендәге робот, Венера Шакирова; Тәүфыйк, милиционер, Әмир Камал; Мәгърифә, Мария Михайловна дип эндәштерә, интернат директоры Рауза Хайретдинова; Фингал, 8нче класста укучы малай, Фирая Акбирова; Дездемона, шул ук класста укучы кыз бала, Миләүшә Ермакова; Хәмдисә, Дездемонаның әнисе, Рузия Мотыйгуллина; Гафил, Фингалның әтисе, Идрис Мәсутов; Хатын, баласын җыйган ана, Фирая Акбирова; радиорежиссер Госман Әхмәтҗан; тавыш операторы Сания Хамматова; мөхәррир Рөстәм Акъегет. Рано мөдире Галим өендә газеталар карап утыра. Тыңлыйм. Әйе, мин. Галим Галләвич тыңлый. Бу тагын сымлы Мария Михайловна. Соң көндез бер тапкыр сөйләшкән идек бит инде. Нәрсә? Качкан? Карагыз, Мария Михайловна. Сезнең интернаттан качкан малайларны мин эзләргә тиешмени? Эздәгез, Мария Михайловна. Табыгыз. 35 ел эшлим дип шапырнырга яратасыз бит. Нәрсә булды сезгә? Нәрсә? Яшь тәрбияче тарката? Теге Гөлнур дигәнеме? Карагыз, Мария Михайловна. Ул бит яшь тәрбияче. Өйрәтегез. Хуҗа була белегез. Миңа барыргамы? Мария Михайловна. Рано мөдире дигәчтә, сез мине машина дип белдегезме әллә? Эзләгез, Мария Михайловна. Килешү юлларын үзегез табыгыз. Кушыгыз. Бүтән бүген мине миңа шалтыратмагыз. Арыдым, эт булдым, койрык кына куясы калды. Мәгариф алдынгылары үзгәртеп кору, хосусыйлаштыру. Һаман бер балык башы. НЛО. Воронежда оча торган тәлинкәнең паркка төшеп утырганын күргән кешеләр булган. 8нче класс балалары тәлинкәдән чыккан җанияләре белән бәйләнешкә керергә омтылганнар. Монда да 8нче класс балалары. Галим газеталарын куеп, радио алгычны тоташтыра. Казан сөйли. Өлкәннәргә балалар турында дигән. Һәм тыңлап утырган җиреннән йоклап, төш күрә башлый. Салам, йолдызлар. Гөлнур, син монда ничек килеп чыктың? Мин монда үстем, монда яшим бит, Галим абый.
Ничек алай? Моңарчы җир кешесенең бәхти планетасына килгәне юк иде диләр бит. Мин бәләкәй чакта без утырган машина бәрелеп ауган. Әтием, әнием һәлак булганнар. Мин нык имгәнгәнмен. Үлгән булыр идем дә бәхетемә каршы яныма оча торган тәлинкә килеп төшкән. Ул тәлинкәдә шушы бәхти планетасыннан җиргә килгән бәхтиярләр булган. Алар мине чын күңелдән кызганганнар, үзләре белән алып китергә булганнар. Шулай итеп мин бәхти кызы булып киттем. Биредә мине дәвалап тамам терелттеләр, укыттылар, зур белем бирделәр. Һөнәрең нинди соң синең? Тәрбияче мин, Галим абый. Педагогмыни? Юк, гади тәрбияче. Яшьләрне тәүфиклы, инсафлы, намуслы итеп үстерүче, балалардан чын кеше ясаучы. Әйе. Андыйлар җирдә дә бик кирәк хәзер. Мин балалардан бәхтиярләр үстерә беләм. Дипломым бар, Галим абый. Әйе, күрәм. Бәхтиярләр үзләре бик бәхетле яшиләр икән. Алар үзләре дә бәхетле була беләләр, бүтәннәрне дә бәхетле итәләр. Биредә хәтта роботлар да үзен бәхетле тойып яшиләр. Галим абый, бүгеннән сез биредәге тәрбиячеләрнең җитәкчесе итеп куелгансыз икән. Минем сезгә бер үтенечем бар иде. Әгәр дә мин булдыра алырлык булса. Моны сез генә эшли аласыз да. Минем кырыс имтихан тотасым килә. Бәхтидә алган белемемне, осталыгымны җирдә сынайсым килә. Ай, Гөлнур, җирдәге хәлләргә түзә алырсың микән? Җирдәгеләр түзә бит әле. Аларның да ахыр чиккә җиткәннәре була. Әгәр дә син эшсездә пешсәң, салкында туңсаң, адәм балаларының михнәтләренә җаның кыйналса, җиргә була яшкынмас идең. Янып киеп, бер куанып яшисем килә, Галим абый. Ярый. Әгәр дә инде бүтәнчә булдыра алмыйсың икән, болай эшлик. Мин сиңа бер сәгать бирәм. Шуның аша синең белән булган хәлләрне белеп күреп торырмын. Әгәр дә түзәрлегең калмаса, башкача булдыра алмасаң, син аның тимәсенә басарсың. Мин сине барып алырмын. Рәхмәт, Галим абый, кире кайтмам, истәлегең булыр. Тукта. Үзең белән иптәшкә берәр роботны ал. Иң яхшысын, адәм баласына охшаганын. Эшбикәне алам алайса. Эшбикә? Мин Эпри 768 роботка Эшбикә дип исем куштым. Эшбикә! Мин килдем! Бик яхшы. Аны синең дус кызың дип белерләр. Киттек, Эшбикә! Туктагыз. Документ кирәк. Документы кәгазе булмаган адәм баласы җир йөзендә кеше түгел. Мин сезнең икегезгә дә паспорт һәм югары белем турында диплом ясап бирәм. Киттек, дусларым. Аэропортта милиция бүлмәсе. Милиционер Тәүфиq Гөлнур белән Эшбикәне алып керә. Я, әйдә узыгыз, ус. Урыгыз. Так, утырышыгыз. Я, сөйләп җибәрегез. Нәрсә турында сөйләп җибәрергә? Аңлаешлы итеп әйтегез. Каян килдегез? Кая барасыз? Нишләп икенче көн инде аэропортта булганасыз? Көннәре яз билетлар бар. Һәммә кеше китеп бетте. Бер сез калдыгыз утырып. Әллә инде берәрсе каршы алырга вәгъдә итеп тә сүзендә тормадымы? Шуны көтәсезме? Без беркемне дә көтмибез. Кая барырга белмибез без. Авылдан килдегезме? Без авылдан килмәдек. Без Бәхтидән килдек. Каян дисең? Без бәхетле Бәхтидән җиргә килдек. Нинди бәхтисең ул? Бер дә ишеткәнем юк. Бәхти җир шарыннан 20 миллион километрдагы орбитада ясалма планета. Тукта, Эшбикә дәшми тор. Эшбикә? Эшбикә. Мин Тәүфиq булам. Гөлнур. Рәтле кешенең исеме дә рәтле шул.
Авылыгыз теге Бәхти дигәнегез кайсы районда әле ул? Нишләп сез безне авылдан дип уйлыйсыз? Тәҗрибә. Кешеләрнең кемлеген бер күрүдә таныйбыз. Мин бит сезне 3нче көн үк күзәтүгә алдым. Мин әйтәм. Берәр кара саланың ачык авызлары булар. Сез нәрсә менә шулай хикмәтле итеп киендек тә кала кызлары булдык дип уйлыйсызмы? Авыл кызларының гадәте шул булыр инде. Шәһәрләрнекеннән арттырып җибәрергә тырышалар. Итәкне кыскарак кисәргә, тәмәкене куйрак пыскытырга, хәмерне ешрак чимерергә. Без эчмибез дә, тартмыйбыз да. Җитешерсез әле, кая чыгасыз. Мин менә сезне күздән ычкындырмадым инде. Вокзалларда бит халыкның нинди генә юк. Юньлесе дә, юньсезе дә. Ярый менә миңа юлыктыгыз, кимхур булмассыз. Хәзер менә шәйләп алырбыз. Тамагыгыз кипкәндер бит. Мин шәй эчмим. Минем энергиям җитәрлек. Нимә арый ул? Булай гына шаярта ул. Шаяртуның да рәте чираты булырга тиештер бит. Шаярты. Ата-аналарыгызга нәрсә дип әйтеп чыгып киттегез инде сез? Безнең ата-аналарыбыз юк. Тагын шаяртамы? Беләсезме, без яшәгән җирдә Бәхти иде, шуннан да яшьләр дә балалар гына, ата-аналары юк. О. Мәгъриф апа, безнең авылныкы бу. Исәнмесез, Мәгъриф апа? Исәнме. Үзегез әйдә, авылдан килүегезме? Монда икәнсең. Тәүфигенә ялы үзең монда икәнсең. Сау гынамы? Авылдан килдем. Әни, безнекеләр нишләп яталар инде? Исән саулар. Сиңа сәлам әйттеләр. Менә сиңа күчтәнә җибәрделәр. Рәхмәт инде, рәхмәт. Үземнең әйберләремдә 2 сумка. Анда кайткач иремшегән, каймаган алып киләсе килә. Дөрес. Аннан быел бәрәңгеләрбез бик тәмле булган. Аларның ярты чиләк анысын алдым. Аннан соң менә бройлерлары бүген. Аларның 2сен суеп тыктылар. Менә синең анаңа да килеп кагылмадым. Бер банка бал җибәрде. О, рәхмәт инде, бик рәхмәт. Булар кемнәр соң? Бәхтиядән килдек диләр. Бәхтия? Бер дә колакка чалынганы юк. Ул Бәхти дигәннәре кайсы районнан соң? Балалар гына яши торган урын диләр. Детдом инде алай булгач. Доктор, ничек мин аны белмим икән? Ул Бәхти детдомы кайчан ачылган соң? Күптән түгел әле. Детдомнарның яңалары һаман ачылып кына тора шул. Сезнең киләчәккә нинди планнарыгыз бар инде? Миңа яңа программа бирелмәде әле. Мәгъриф апа, менә бу нәрсә дигән сүз инде бу, Нәрсә бу? Син нәрсә? Син нәрсә? Мари Михайловна, ничә әйттем мин сиңа, 99-нчы интернатның директоры. Бер көндә интернатка килеп, мәгърифәттә дип кычкырып, акырып кеше көлдереп йөргәнсең. Гадәт бит инде. Андый яман гадәттән арна белергә дә кирәк. Тәрбияшендә бит син. Аналар синең авызыңа карап тора. Ул программа дигәнең направлениедер инде ул. Детдомнан направление биргәннәдер бит сезгә. Менә безнең паспортлар, дипломнар. Кара. Булар институты тәгәннә бит. Туташ бишлегә. Икесендә дә кызыл диплом. Андыйлар эшне үзләре сайлый шул инде. Туктагыз әле. Безнең интернатта 2 урын буш бит. 8нче класслардан тәрбиячеләрбез китте. 3 урын бар. Әллә тәвәккәлисезме? Булдыра алырлар микән? Бигрәк тә менә бу озыны. Тырышырлар. Артларынан яклап торучылар юк. Исемнәрегез ничек әле сезнең? Мин Эшбикә исемле. Гөлнур. Гөлнур, Эшбикә. Исемнәрегез матур түгел икән. Нишләп Гөлнур бик матур исем бит? Интернатта кем дип эндәшерләр?
Гүле дипме? Булай да инде кая карама Гүле. Гөлнисасы, Гөлширәсе, Гүзәле, Гәүһәре, Галия Банова, һәммәсе дә Гүлечка. Ул Бахтида да исем куша белмиләр икән. Хәзерге кешеләр аның рәтен белеп беттермиләр шул әле. Менә бездә Дездемона бар. Анасы кушкан. Фенгал бар. Атасы кушкан. Исем кушу бала табыдында шитен ул. Сезнең отчестволарыгыз ничек инде? Мин Галимовна. Минем отчеством юк. Чөнки минем атам юк. Ничек? Ярый. Үзеңә бек матур исем табарбыз әле. Бәхтиевна ул, Бәхтиевна. Ага, Бахтиевна. Менә булай эшлибез. Эшбикә Бахтиевна. Сине 8нче ага куябыз. Ә сине Гөлнур Галимовна 8нче быга куябыз. Безне аерырга ярамый, без бергә йөрергә тиеш. Гомер буе агыл белән тагыл булып йөрмәссез бит инде. Менә монда яңа инструкциялар, расписаниелар, көн тәртипләре, кагыйдәләр. Мәгез. Өйрәнә торыгыз, үзем белән йөртә идем әле менә. Бөтенесе үзем белән йөртәм мин һәр вакытта да. Мә. Өйрәнә торыгыз. Гөлнур туташ, без күрешербез бит әле. Нишләргә инде? Бердә борчылмагыз. Әгәр дә берәр кыенлык килеп чыкса, туп-туры үземә мөрәҗәгать итегез. Мәле Тәүфыйк анам, бу балны алып куй да безгә такси тотырга булыш әле. Хәзер. Ә сез кызлар, хәзерләнә торыгыз, ярыймы? Бу сөйләшү барган арада Эшбикә папканы актара. Башта акрынрак, аннан кызулый башлый. Ниһаять, Эшбикәдән төтен чыга. Нидер кабынып китә. Туктале. Нишләүгез бу? Әллә тәмәке тартасызмы? Ташлый ул, ташлый. Мин сезне андый яман гадәтләрдән арындырырмын. Нишләде бу? Күңел дигән блогым янды минем. Кешелегем бетте. Бу кадәр инструкцияләрне, күрсәтмәләрне укыганга чыдамады. Хиссез булам мин хәзер. Хиссез калам. Машина гына булып калам. Нишлибез инде? Мин үземә бирелгән программаларны төгәл үти алам. Программа бир миңа. Программа. Безне аералар бит. Мин сиңа программаларны даими биреп тора алмаячакмын. Нишләргә соң миңа? Былай итәбез. Мин сине шулай итеп килим. Син печатлы кагазга басылган барлык күрсәтмәләрне үзеңә программа дип кабул ит. Барлык кагыйдәләрне үтә. Соңра күз күрер тагын. Кызлар, әйдәгез, таксины көттермәгез. Әйдәгез. Менә алыгыз сумкаларны. Күтәр, Эшбикә. Ә син ни карап торасың? Хан кызы түгелсең дә бит, ә? Алай кешегә салынырга өйрәнмә. Ул бит... Мә, ал сумкаларны, ал. Әйдә, киттек! Интернетта укытучылар бүлмәсе. Дездемона бүлмә буйлап йөренә. Әле телефонны алып тыңлап карый, әле сәгатькә күз төшерә. Кая ашыгасың сине? Әле генә туктап калган кебек идең. Дәресләрнең эшче кырые булмады. Каян килеп 3нче ярты булсын әле. Дездемона? Нишлисең син монда? Телефон саклыйм. Чыгып качмасын дипме? Шалтыратсалар? Кирәксенгән кеше кабат шалтырата ул. Берәрсе автовокзалдагы автоматтан шалтыратса? Кем? Минем әни. Ул 2гә килеп җитәргә тиеш иде. Бездән автобус автовокзалга сәгать 2дә килә. Туктале. Нишләп килергә тиеш ул бүген? Хатны кичә алган булырга тиеш. Ах, син аңа хат яздыңмы ни? Гөлнур Галимовна язды. Барыбызның да әниләрен чакырып. Туктале. Кил әле. Утыр әле, Дездемона.
Сөйләшик. Әнеңнең эше күптер. Бүген шимбә, ул эшләми. Без монда сезне әниләрегездән ким кайгытабыз мәллә? Жаннарыбызны ярып бирергә әзер торабыз бит. Я әйт әле. Ни кирәк сезгә? Матур пальтомы? Циркка билетмы? Яңа телевизормы? Ул мондагы спортзаллар, пионер бүлмәләре. Бармы иде андый рәхәтлек? Әйт әле. Сез оҗмахта яшисез бит, кадерен генә белегез. Я, ни җитми тагын сезгә? Әйт әле, ни җитми? Әни җитми. Сез. Бүре баласын бүреккә салсаң да урманга карый диләр. Аң җитми сездә, аң. Бар, ана теге дәресең башлана торгандыр, соңга калма. Тукта әле. Аннан соң минем кабинетка кирип машинкада басырсың, ярыймы? Я, ничек соң? Өйрәнеп буламы? Була. Менә мин сине әниеңнән ким кайгыртам мәллә? Ярый. Сиңа басып торырга авыр, йөгереп йөргә дә ярамый. Мин басып та тора алам, йөгерәм дә. Беләм. Берәүдән дә калышасың килми, молодец инде син. Ләкин бит балакай, яшьлектә сиздермәсә дә, картайга сызлый шул ул. Менә тегәргә дә, машинкада басырга да өйрәнсәң, икесенең берсен сайларсың. Беләм. Акыллы шул син, акыллы. Мин бит сине араларында айрата яратам. Менә тәүешне дә кулың ята диләр. Ярый, бар, соңга калма, бар. Дәрсеңә соңга калма, бар. Гөлнур Хәлимә бинага әйт әле, минем яңа кирсен. Милицияме? Тауфикны бирегез әле? Юкмы ни? Тегеристан малайны эзләп йөрим икән инде. Кайчан гына табып китерерләр шул мөртәтне. Директор, сез бугай бит. Исәнмесез? Саумысыз? Ни йомыш? Ни йомышым булса минем сездә? Менә сезнең миндә ни йомышыгыз бар дип сорарга кирәк. Ни булган? Минем дә шуны беләсем кирәк шул. Ник чакырдыгыз? Сезне мин чакырмадым. Бу нәрсә? Ни дип язылган монда? Сахабутдиновый Хәмдисә дип язганнар бит, Сез Дездемонаның анасымыны? Нишләп? Исемегез Хәмдисә булгач, Хәмдисә дип язганнардыр инде. Нәрсә дип язсыннар соң? Хәмдисә була торгансыздыр инде. Мине сөеклем русча матур иттереп Дуся диләр. Янысын әйтмим, фамилиясын әйтәм әле. Туктагыз, кызыгыз Сахабутдинова булгач. Сез нәрсә? Сез монда кеше фамилияләрен тикшергә куелган әллә? Галәүддинова мин. Галәүддинова! Бөтенесе семья базарга гына тора. Почтальонда мөртәт шушына иремә китереп тоттырган бит. Тоттырса? Моның ни гаебе бар? Ни гаебе? Минем кызым барым бу ирем белми иде. Кешенең иң яшерен, иң изге серләрен миргә чәчәргә кем хокук бирде сезгә? Мин үз хокукларымны бик яхшы беләм. Менә сез беләсез микән? Инвалид балагызны детдомга китереп ташлап, үзегез анда ирләр белән типтереп ятасызмы? Нәрсә дидегез? Кабатлы кыз әле сез шулаймыни? Монда чакырып китереп мине оскорблять итәсезме? Мин сезне моның өчен әллә минем күзем юк дип беләсезме?
ішігізні юннеп ішлемеген кие, коридор толы бала, қойсының сәлемі түшкен, қойсының сандалбау үзілген, қойсының манқасы аққан. Манқасы ақса келігізді сұртыңыз. Екінші классына үшінші қатқа орнаштырғансыз. Менің қызым инвалид бала, анда нешік мініп түшіп кереге тиіш ол. Әлі, слушай. Сен көмір үшінде бір келіп... Әлі, сен тәттіз мені. Ай, қызым. Ай, ай, қызым. Бағыр пәрәсті қорасына қызым. Әнегімді шақырып кетіріп мұнда мәсқар етелері. Қыланып қал, көмір үшінде бір келіп. Міне шушы гүрбиян арқасында яныңа еш келе алмайым, қызым. Сені де шулай мысқыл етемін. Неге шоның үстінен жалу yazып бермейсің, ә? Ну көрсәтірлер еді өзіне балалардан. Жалу болса. Имгенген бала қызы ташлаған үшін мен сізді гәчетке yazды. Әни, туқтағы силғар. Әни дәшмә, келәлі мұнда. Мен бишлелер алдым әни рус тілінен, математикадан. Мен сиңа күндәлігімді көрсәтірмін. Мен тігәрге үйренем әни. Мен сиңа тінге күлмәк тіктім, почта білән жибәрген едім. Алдың мәлі әни? Yok әлі қызым, yok. Кейіп қараға жетмәген жері болса айттырсың, мұнда алып келірсің, тәртіп берілмек әни. Тәртіпті шешім үзәсің, ерер. Міне, іштенекшілер алып келдім сиңа қызым. Алмылар, конфетлар. Аша, рәхәтләніп, иптәшләр мені де сыйларсың. Міне шошының арқасында башқаларының да аларар сирек келе тұрғанды. Сен өзіңні біл. Ай, қызым, бәбікем, бәхіттің тауфиғың білән өз қызым, түз көп қалмады. 8-шіні бітіруге мұнан кетерсің, хөкүмәтнің бюттымнан шыққан ятим балаларға айырым тұрақ берге деген қарары бар. Өз қошың болар міне бұ таш көңіллерден құталарсың, бәбіке. Ятим емеш. Мұнда ятимлерні ізлеп те тауып болмас. Міне барысының да сенің кебек, әллә неше елға бір көрініп кете тұрған жақынлары бар. Тұрақ емеш. 30 ел ішләп, миңа да рәтлі квартиры бергеннәрі юқ әлі. Сеннен тұрса бедетмәссің шол. Бұлғанын да тартып алырсың. Мария Михайловна шақырдыңызмы? Әйе, сен генә жетмәгән едің. Дыздым оны. Сен ешләп түгәрәктен шығып кеттім. Гүлнұр апа, әнием келді. Әни бұл Гүлнұр апа, бізні түгәрге үйреті. Әллә нинди матур фасондар біле. Исәнмісіз, мен бик шатмын. Мен бір де шат түгел әлімінді. Нишләп алай зур сөйініш қызығыз янығызда бит. Дыздым оны алайса сен бүгін түгәрәккә кірмейсің. Нишләп кірмәсін? Кірсін, үйренсін. Мұнда келіп қызыма қымашалап ергәсіз мені кім деп білдіңіз? Сізнің білән сөйләшәсе бар иде. Біз бик әйбәт етіп сөйләштік енді. Әллә миңа бик рәхәтме мұнда этләшеп яту? Әйдә қызым, әйдә түгәрәңі қалдырма. Менің де автобусым кетмәсін, әйдә қызым. Әне ертәгә ял бит. Бәбекем, сан енді іш кішісінің іші біткен міне қызым. Мені ертәгә дежурствоға қойдылар. Артым жетерге керек, автобусға ілгіріп еді қызым. Әйдә бәбекем, бар. Қора қызым, мұннан ора, мұндай хатлар язуны тоқтатмасағыз. Онда семьябыз сағыз мен жалу ясап, ішігізден қудыртырға да көп сұрамам. Көрдің ме? Кімні? Ішіңнің нәтижесін дейм, көрдің ме? Бұл хатының тупаслығы меннен тұрмай. Шуларға хат yazырға деген ой, сенің өз башыңа келді ме? Әлі бірәсі үйретті ме? Личный делаларын оқып шықтым. Хәмісінің диярлік ата-анасы яйса туғанлары бар екен. Я әйтәлі. Қағидада бар ма аңдай нәрсе? Инструкцияда бар ма? Ләкин... Әлі сен аланы мұнда келіп бірәр рәтлі іш қырып кетерлерді ойладың ма? Бала ата-анасын көріп тұрырға тиіш. Надан. Рәтлі ата-ананы қайда көргенің бар сенің? Әгәр қолымнан келсе, мен бүтін балаларны интернатқа жияр едім әлі. Сізні тыңласам қорқыныш болып кетті. Бірде қорқмайсыз әлі.
Қорқсағыз ішігізні юлләп эшләр идегез. 8-нче бұны тәмам тарқатып бетердегез. Берсе бөтенләй юкка чыкты. Не качты ул? Белмим, әйтмәде. Сиңа ышанышы юк димәк. Әле кайчан гына килгән малай иде бит. Үземне ранага чакырып сөйләштеләр. Мария Михайловна диделәр. Бик четерекле шырак. 15 яшына кадәр малай өендә үскән, исерек семьясында. Колонияга озатта кызганыш, бөтен өметебез сездә генә диделәр. Алып кайттым малайны. Сиңа ышанып тапшырдым. Ә син эшләдең? Йөземне кара иттең. Атна да тормады бит малай классында. Атна да тормады. Турасы килмәгәндер. Ялгыштым. Хата ясадым. Эшбикә Бахтиевна классына гына күчерәсем калган. Менә бит Гөлнур Галимовна. Күз алдыгызда нинди үрнәк бар. Эшбикә Бахтиевна. Менә аның классынан бер кем бер каяк башмый. Аналары килеп минем бәгыремне таламый. Әле телевизорга төшерәбез диделәр. Лайык чөнки. Менә кемнәр үрнәк алырга кирәк сезгә. Иртән балаларны вакытында йокыдан торгыза алмыйсыз. Йокылары туймый, кызганам. Эшбикә Бахтиевнаның классы 7-нче яртыда аяк өстендә була. Эшбикә аларның өсләреннән юрганнарын тартып ала да үзләрен кроваттан тертеп төшерә. Эшбикә Бахтиевнаның классы зарядкага нәкъ вакытында чыгып тезелә. Ә сезнекеләр соңга кала. 30 кешегә бер туалет өлгерә алмыйлар. Ә Эшбикә Бахтиевна кыла ничек өлгерәсең? Ул һәр балага 20 секунд вакыт бүлеп куйган. Ишек төбенә бер рәткә бастырып куя да кертеп тора, тартып чыгарып тора, малайын кызында айырмый. Мин бигрәк кызларын кызганам. Алар җитеп килә, малайлардан уяла. Нишлисең? Нишлисең бит? Кай вакытта шулай ката куллы да булырга туры килә шул. Менә, столовойда синең класс артыннан чиләк ризык чыгарып түгәләр. Бутка макарон, аннан килеп минтай балыгы. Балаларның гайрәте чигеп беткән, тамакларыннан үтми. Ә нигә соң 8-нче А классы сырламый? Тәлинкәләрен ялтыратып куялар. Эшбикә аларны көчләп ашата. Авызларына тиеп тутыра. Синекеләргә майлы бутка ярамый. Кадерен белергә кирәк. Менә быел ашау хакында арттырдылар. Менә көненә 2 сум 68 тиен иттеләр. Мин әрәм-шәрәм итүгә, урлашуга юл куя алмыйм. Тиешлек үз авызларына кирсен. Бер төгенә кадәр. Ашның төрлесе, тәмлесе, витаминлысы булсын иде, Мария Михайловна. Сезгә генә бананнар, ананаслар табып булмас шул инде. Әнә илдә барым, складтан алабыз. Үзегезгә тәмле ризыкны авылдан алып киләсез бит. Мин үз туганнарым бергәнне алып киләм. Сабилар өлешенә кергәнем юк. Кулыннан эш килмәгән кешенең теле озын була диләр. Дөрес шул. Әнә, Эшбикә Бахтиевнаның миңа каршы әйткәнен ишеткәнең бармы? Юк, ул бит. Син монда ник куелган? Эшләргә. Мин ник куелган? Сездән эш таләп итәргә. Менә мин бүген приказ белән Эшбикә Бахтиевнага рәхмәт белдерәм. Ә сиңа кисә туясың. Мин Эшбикә төсле була алмыйм. Тимер бит ул, җансыз тимер. Көнләшәсеңме? Аның эше гөрләп барганга үтрең тараламы? Кара аны Гөлнур Галимовна. Мин монда интернатны таркатуга юл куя алмыйм. Мин интернатны таркатаммы? Эшбикә Бахтиевна түгел бит инде. Алайса артык булса, мин үзем китәм. Сөйләп торган буласың тагын. Китеп кая барасың? Бу хәтле рәнҗетүгә түзеп торыр хәлем юк. Мария Михайловна кухняга чакыралар, дегустация ясарга. Синең белә булганып, столовойны онытканмын. Ашауны соңата күрмәсеннәр тагын. Роботны миннән өстен күрәләр. Машинаны.
Балаларны машинага әйләндереп бетерәләр, ә мин көчсез, чарасыз. Хәлим абыйны чакырырга кирәк. Киңәшергә. Гөлнур сәгатенең төймәсен басмакчы була, тик өлгерми кала. Кем ул анда? Керергә рөхсәт итә. Кирегез. Ишекне әкрен генә ачып, Гафил керә. Кулында бер бәйләм чәчәк. Исәнмесез? Исәнмесез? Сезгә мөгаен директор кирәктер. Сез сигелгәч, мине директор күргән юк дип уйлыйсыңмы әллә? Мин эшләгән җирдә дә бар ул директор. Малай минем монда, малай, Фингал. Фингал? Сез аның берәр туганым әллә? Әллә минем малайны күргәнең юкмы? Таш үзем төсле бит инде менә суйганда каплаган. Сез аның әтисемени? Нәкъ шулай. Менә шуңа атылып килдем дә инде менә. Моңарчы мин атасы булган балалар интернатта яшәми дип уйлый идем. Ни бар аның? Менә мин үзем атайны күрмәдем дияргә дә була. Дөрес, сугыштан башын исер алып кайткан, ләкин менә тыныч тормыш нужасыннан үлеп киткән бичара. Ата юк дип тормадык үстек. Кешеләр кайҗирбез кин. Менә үзебез малай үстеп ятабыз, Аллага шөкер. Соң мин аны хан җибәрмәсәгез дә килә идем. Белешеп торырга кирәк бит инде. Обижать итмиләрме, тегеләй, булай. Аңа тигән кеше юк. Мин үзем алар классының тәрбиячесе. Шулаймыни. Нигә баш тук әйтмәдең? Кайда? Мәле топ. Гафил чәчәк бәйләмен Гөлнурга суза. Юк, мин лаек түгел. Хәзер лаек булмасаң, соңыннан булырсың. Карале сеңелкәш, син инде мәктәп җае туры килгәндә минем малайга калҗаның калынрагын сузарсың инде, яме. Бар, алып киләлек кая үзе. Бар, алып кил, чакырып китер. Андый кайгыртучан ата булгач, ник соң аны монда асрыйсыз? Ул ни? Ул биразга гына менә өйдә тәртип урнаштырабыз да алып китәбез без аны. Өйегездә тәртип юкмыни? Булай әйбәт. Тик дөнья куласа әйләнә дә бер баса икән ул бит ул сигелеп. Сезне дә бастымыни? Мин бастырмам. Хатынны басты. Мәйдәп халкын дип изеп ташлады, прямо бетерде. Үзегездә хатындыр. Юк, мин кияүдә түгел әле. Алайса белерсез әле. Сыер дуласа аттан яман була икән ул сигелеп. Ничава, birazdan килим. Каясың әле үзе? Фингалине әйтеп, кая барып алып кил. Фингали? Әйе. Фингали? Әйе. Бездә андый малай юк. Ничек юк? Әйе, аны бит гадәттә Фингал дип биртәләр. Әйе. Фингал. Сәер исем. Нишләп? Бер дә сәер түгел сеңелеп, ике исемнән тора ул. Фингали. Гали бөек дигән сүз. Финнарны дөньяда иң акыллы халык дип йөртәләр. Кем белә, бәлки минем малайда Гали булып китәр әле, Алла буйса. Бар инде чакырып чыгар инде сигез. Хәзер. Ул аңа бик мөһим эш тапшырылган иде. Сез бираздан әйләнеп кера алмассызмы? Юк. Бир вакыт санаулы ял итәсем бар. Мин бит автобус йөртәм сеңлем. 5 тәләгә кешесен явап бирәм. Берсекегә эшкә чыкканда баш саф булырга тиеш. Ярар сеңлем, бер 10 минуттан әйләнеп керермен. Сеңлем, син миңа әҗәткә бер 100 тәңкә генә акча биреп тора алмассың микән? 100 тәңкә? Нәрсәгә? Өйдән чыкканда кесәгә акчаны азрак такканмын. Килгәндә автобус ватылды да, такси тотарга туры килде. Бөтен акчаны кырып сибереп шуңа түләп бетердем. Аннан бит малай янына дип күчтәнәсез кирү ярамас. Алма, помидор алып кергә кирәк булыр. 100 тәңкәлек алмамы?
Хәзер 100 сумсыз базарга чыгу турында уйламады. Озак тотмам. Әллә ышанмыйсыңмы? Ышанам, хәзер. Мәгез. Рәхмәт. Рәхмәт сеңлем. Ярый, мин киттем. Туктагыз әле, сездән бу нинди ис килә? Алла. Ул хәтле түгел инде. Без шамасын онытмыйбыз. Соң әзрәк юлда килгәндә сыра эчкән иде шул гына. Ярый, озак тормам, малай, әзер булсын. Исәнмесез? Исәнмесез? Бу сәрхуш нишләп йөри монда? Сәрхуш? Әйбәт сөйләшә бит. Баш төзәтергә акчасы булмагандыр. Сез каян белдегез? Әллә син акча бирдеңме? Ха? Бирдеңме? Менә шул. Балалар тәрбияләүче аталарны эшертә дигән сүз бу. Ул улына күчтәнәч алам дип китте. Килмәс микәнни? Җил бу якка исә килер. Нинди җил? Андый адәмнәр тузганак магы кебек, гомер буе җил уңаена аша. Җил аны я өенә кайтара, я серкәсенә илтә, я малай янына китерә. Ул миңа чәчәкләр бүләк итте. Шулайдыр. Җил уңаена ышып барганда чәчәк сатучыга юлыккандыр. Ул аңа соңгы акчасын тоткан. Сеңлем, андый кеше акча кадерен беләмени? Аңа хатыны да, баласы да, акчасы да, үзе дә кадерсез. Менә җил бу тарафка исә, монда килеп керер дә малайын таптыра башлар. Малайы кайда? Фингал дим кайда? Ишек ачылып китә һәм Тәүфыйк белән Фингал керә. Тәүфыйк милиция формасыннан. Фингал трусик белән майкадан ялан аяк. Бите башы үпкән эзләр белән чуарланган. Җибәр! Исәнмесез, Рифа апа, саумысыз? Исәнмесез, Гөлнур туташ? Сезне күрүемә бик шатмын. Бу нинди галәмәт? Бу нинди кәмит? Ник шишендердең аны? Шишендерерсең аны? Каян таптың? Интернатыгызның ишек алдыннан. Кара әле, мин әйтәм. Фингал югалды дип, эзләгез дип безнең башны катыралар, ул монда борын төпләрендә шавып йөри. Күлмәгең кая? Шалварың? Курткаңны кая куйдың? Саттым. Өр-яңадан киендергән идек бит. Складтан сайлап алып, бер атна элек кенә. Хәзерге заманда искене кем алсын? Буларын да кешкә саттым әле. Үзең ни киярсең? Яңаны биришез әле, Мария Михайловна. Балаларын трустан йөртергә дигән инструкция юк. Миңа акча кирәк иде. Акча? Сиңа? Өстең бөтен, тамагың тук. Урның кырда, җылыда. Нигә кирәк сиңа акча? Кызларны мороженое белән сыйларга. Иптәш лейтенант, монда алып килеп куйгыз әле. Тәбендә калган икән әле. Тәмнә. Сливочный. Кызлар яратты. Пломбир аласы килгән иде. Булмады. Кызлар сыйлый имеш. Мәле, мә күзгедән кыяфәтеңне кара. Шырайыңа кара. Мә. Матурлаганнар, бизәгәннәр. Кара әле, ничә кызны бәхетле иттем әле мин? Санагыз. Бер порцияга бер пәп итү, иреннәренә шәпләп помада сылап. Мария Михайловна, иреннәрегезгә помада сылагыз да рәхим итегез. Тәүфыйк, нәрсә карап торасың? Нәрсә карап торам? Соң җинаят кодексын бозмый бит инде ул. Фингал, ни кылануың бу? Бәйрәмчә кылануым, Гөлнур апа. Мин бәхетле. Күрәсезме, Гөлнур Галимовна, үзегезнең тәрбия җимешләрегезне? Мондый галәмәтнең интернет тарихында булганы юк. Булмас та. Чөнки мин дөньяда бердән бер Фингал. Фингал, аңлатып бир, ни булды? Бүген миңа 15 яшь тулды. 16 сентябрь минем туган көнем. Бәйрәм бүген. Шашма! Нинди бәйрәм ди ул?
Әллә бу интернатта туган көннәрне бәйрәм итмиләрме? Нигә итмәсеннәр? Без балалар өчен бөтенесен дә эшлибез. Туган көннәрендә берсен дә калдырмыйбыз. Айлап җыеп, 20 чисада бөтенесен бер юлы котлыйбыз. Менә сентябрьдә 38 бала туган икән. Син 39-нчысы. 20-сендә менә котларбыз. Ә мин бүген туган. 500 баланың туган көннәрен аерым-аерым бәйрәм итә башласаң, көндә бәйрәм, көндә туй булыр иде. Ә бездә коллектив! Котлыйм сине, Фингал. Бүләге соңрак булыр. Гөлнур Галимовна, нишләвегез бу? Баланы юлда яздырасызмы? Мин аны сездән алам. Сине Эшбикә Бактыйны классына күчерәм. 8-нче ага. Тагын бер класс кызларын синесе була икән. Киемнәрнең әйбәтрәген бирегез. Әйдә. Эшбикә Бактыйны бирә кирәгеңне. Мария Михайловна, күчермәгез, калдырыгыз минде. Син үз эшеңне генә бел. Мария Михайловна. Әйдә. Эшләр ничек бара, Гөлнур туташ? Күреп торасыз бит. Ә сез борчылмагыз. Бу егетнең качып йөрүен зурга җибәрмәбез. Дөресен генә әйткәндә, мин аны базарда ук эләктереп алган идем инде. Тик милициягә илтмәдем, протокол төземәдем. Кыены сезгә төшәр дип курыктым. Бар, мин әйтәм, интернатыңа сыптыр яхшы чакты. Кайтты бит менә. Бик әйбәт булды. Тиешен эшләргә кирәк иде. Сез власть кешесе бит. Тиеш нәрсә күп була инде ул. Инструкция белән генә яшәп булмый бит. Төрле ягын уйлыйсың. Менә мин дә инструкциядә булмаганны эшләдем шул. Ата-аналарын чакырып хатлар салдым. Ник? Аңлатмакчы идем. Бала гаиләдә үсәргә тиеш. Булай булгач интернатыгыз бушап калгандыр инде. Берәүне дә алып китмәделәр. Бу Фингал белән ут йоттым. Әтисе килде, малае юк. Алдын артын уйлап эшләмәсәң, шулай була инде ул. Мин күп уйладым, тик башыма сыймый. Нәрсә? Алар иләрендә, балалары монда. Иртән торгач, кичештән кайткач, бәгырьләрен кидереп, исләренә төшми микән? Ял көннәрендә, бәйрәмнәрдә тәмле ашлар пешереп, кәеф сафа кырганда, үзәкләре зилми микән? Балам бу минутта нишли? Йыламыймы, чирләп ятмыймы? Ятлар җәберләмиләрме дип уйламыйлар микән? Ничек түзәргә кирәк? Яшьләрне алай уйларга кем өйрәтәсең бездә? Киресенчә, бала-чагадан арынып, иркен яшәү модада. Сабыйны яслегә, бакчага, ул гына җитмәсә атналык бакчага, ансы да астыйлса интернатка. Инде күз киеге булып йөрмәсен дигәндә, әнә, детдомга урнаштырырга мөмкин. Гадәти эш. Моңа берәүнең дә исе китмәй. Ишек ачык, кирегез. Кыюрак булыгыз, апасы. Кеше ие түгел бу, хөкүмәт учреждениесе. Исәнмесез? Исәнмесез? Сез кызыгыз янына килдегезме, улыгыз янынамы? Детдомнар, интернатлар буйлап йөри идем. Күпләрендә булдым инде, сезгә дә килеп җиттем менә. Рөхсәттер бит. Рөхсәт, апа, рөхсәт. Сезгә ни кирәксең? Шуны сорамакчы идем. Вокзалда табылган балалар юк микән монда? Монда апа төрлесе бар. Вокзалда табылганы да, башка җирдәгесе дә. Вокзалда? Әйе, бәләкәй сабыйлар. Сабыйлар? Нигә аңа исегез китте? Минем менә үзем белән шундый хәл булганы бар. Ничек? Әллә бала ташладыгызмы? Таптым. Табып алдым вокзалда. Чынлапмы? Таптыгызмы кайтыштан? Пассажирлар залыннан. Ишектән кергәчтә уң якта. Өченче скамейда түгелме? Пассажирлар китереп тоттырды миңа аны. Әллә кайчаннан бирле елап ята бу сабый. Килеп караган кеше юк. Безнең поезд китә диделәр дә, үзләре китеп барды. Юрганы зәңгәр иде. Тышлау иде, зәңгәр тасмага уралган идеме? Әйе, малай иде. Бала күтәреп шактый озак йөрдем вокзалда. Радиодан да игълан итеп карадым, ләкин килеп алучы булмады. Шуннан илгезгә алып кайттыгызмы? Кая, нинди игә инде? Мин тулай тракта яшим бит. Кая илттегез? Балам кая? Монда апа мәктәп яшендәге балалар гына. Сабыйлар өчен махсус йортлар бар. Табылган малайны мин шул сабыйлар йортына илттем. Кайсы төште? Ничек барыйм?
Кая йөгерим? Барыгыз инде узатып куйгыз үзен. Гөлнур туташ, без сөйләшеп бетермәдек бит. Сөйләшербез әле мескен ананы тилмертмик. Эй, Ходаем. Балакаем нисән сау күрер көннәрем дә бар икән. Хәсрәтемнән йөзем саргайды бит инде. Иртән торсам, кичә торсам, исләремдә гел ул гына. 16 ел бит, 16 ел җаным тыңгы белми. 16 ел? Әйе, баштарак яшьлегем белән аңламаганмын. Эш мәшәкать белән кызык табып яшәлгән. Еллар узган саен бәгыргә ут ныграк капты. Саташыр чиккә җиттем бит инде. Үземә үзем кул салырдай чакларым була. Әйтегез тизрәк. Туктагыз әле, апа. Мин аңламыйм. Нәрсә? Аңламыйсыз. Улыгызны вокзалдан кайчан калдырып киттегез сез? Соң 16 ел элек дим бит. 16 ел! Ирем белән язылышмый гына торган идек. Аерылдык. Кулымда сабый бала, рәтле һөнәрем юк. Детдомда үстем бит мин. Анда җүнле һөнәргә өйрәтәләрмени? Үз башыңа көн күрергә күнектерәләрмени? Тулайтырак кабала белән кертмиләр, бер эшкә дә алмыйлар. Соң кая барыйм, кемгә сыйыным? Чарасызлыктан калдырдым балакаемны. Явызлыктан түгел. Улыгызны сабыйлар йортына үз кулыгыз белән илтеп бирәсегез бар иде. Әйе. Сезгә әйтеп ансат. Анда илтсәң тиз генә алалармы? Үгет нәсихәт укып җанга тияләр. Справка җидереп үзәккә үтәләр. Аннан кеше үлми. Соң алырлар, җылыга урлаштырырлар, кырга яткырырлар, тамагын туйдырырлар дип уйладым. Яшидем. Бүтән киләчәгем алда кебек тоелды. Туктагыз әле, апа. Туктагыз. Сез 16 ел элек дисез. Ә мин бит теге сабыйны моннан бер атна элек кенә таптым. Бер атна? Әйе, шуннан соң нәкъ менә бер атна вакыт узды. Ничек алай? Ә минем улым, бәгырь-пәрәм газизем кайда? Кем белә бит. Сабыйлар йортларыннан сорашып карарга була. Әгәр тапкан кеше шунда илткән булса, әгәр ул исән сау үскән булса, әгәр аны балалыкка алмаган булсалар, ерак җиргә озатмы? Ни сөйлисез? Булса, булмаса. Нишләп болай минем соңгы өметемне дә өзәсез? Соң яшь чагымда ялгышканмын икән. Хәзер шулай гомер буе газап чигеп яшәргә тиешмени инде мин? Ичмасам, бер генә җаваплык сүз дә әйтмисез. Эшегездә җаныгыз юкмы әллә? Тынычланыгыз. Юк инде. Юк, миңа җан тынычлыгын тапмыйча юк. Апа, монда бит елап утырудан бер файда да юк. Эзләргә тотынгансыз икән, эзләргә кирәк, апа. Чыннан да, ул монда юк дисез бит инде. Барыйм әле мин. Сораштырыйм. Бәлкем берәрсе күргәндер. Күрми булмас. Күрүчесен табырга кирәк. Барыйм әле мин. Барыйм, сораштырыйм. Катышкыч. Әйе, гыйбрәт. Ә сез тапкан сабыйның әнисе кайларда йөри икән? Яшидер. Үз рәхәтен күреп. Бер заман менә аның да исенә төшәр. 16 ел узгач. Үкенәселәре бар икән әле. Шуны белдем әле. Табылган сабыйларны башта больницага салалар икән, сәламәтлекләрен тикшерергә. Инде анда минем бит сеңелем медицина институтында укый. Ул сөйләде. Балалар больницасына барган идек ди. Бер сабыйны күрсәттеләр ди. Күргәзмә әсбаб итеп. Менә карап тәрбия җитмәсә, бала шундый зәгыйфләнә дигәннәр. Күз алдыңа китерәсеңме? Яшь, ярымлык сабый 9 айлык булып күренә ди. Моның өчен хөкем итәргә кирәк. Җәзага тартырга. Кемне?
Караучыларны. Соң бишкә яралсыннармы ни? Больницада эшләүчеләр җитми, эштә арыйлар, өйләрендә мең мәшәкать көтеп тора. Аналарын хөкем итәргә. Котларын алсаң, андый аналар балалардан котылуның мең төрле чарасын таба. Киресенчә, тәрбиялисегез килмәсә, исән сау килеш детдомга бирегез дияргә кирәк. Теге бала кебек имгәнсен өченме? Ансынданың сирәк ишрак. Менә бит, сезнең интернатта гарип араба күренми. Мәгърифәт кебекләр исән сау үстерә инде алар. Мин һәммәсенең ди әниләре кебек караячакмын. Гөлнур туташ, Гөлнур туташ. Үзегез дә сабый кебексез. Соң бит инде 30 балага ана булып буламыни? Йөрәгегезнең җылысын тамчылап бүлсәгез дә барсына да җиткерә алмассыз. Әнә безнең мәгърифәт тәйне генә карагыз. Ни тырыша? Балаларга күбрәк кирәк. Күбрәк. Юк инде, юк. Әнә безнең қолдан күпме үтә. Мин бит аларга һәрберсенә әти була алмыйм. Нишләргә соң? Кешеләрдә вөҗдан, намус тәрбияләргә кирәк. Баланы ташлау ил каршында иң олы җинаят булып саналырга тиеш. Халыкны алай тәрбияләгәнче күпме бала харап булачак. Ансы дөрес инде. Ә менә мин үзем вокзалда тапкан малайны күздән ычкындырмаска булдым әле. Көн сайын барып һавага алып чыгачакмын. Зәгыйфләнмәсен, таза булып үссен бала. Шулай бит? Сез җитеш алмаганда үзем барырмын. Гөлнур туташ, мин бит сезне моның өчен Гөлнур туташ, мин сезне айрата ихтирам итәчәкмен. Юк, мин ихтирамга лаек түгел. Әнә бит Фингалның туган көнендә белми калганмын. 30 баланың туган көнен кем исәпләп бетерсен инде аны? Әле кайчагында үзеңнең туган көнеңдә онытасың. Менә әйтегез әле, сезнең туган көнегез кайчан? Белмим. Безнең бәхтиедә шушы интернаттагы кебек туган көннәрне җыеп айга бер бәйрәм итәләр иде. Алай рәхәт түгел лә ул. Фингал дөрес әйтә. Ә менә беләсезме минем туган көнем кайчан? Белмим. Бүген минем туган көнем. Шуңа әллә ничек күңелем нечкә. Гафу итегез, бүләгемдә юк. Дәшәгә инде бүләк. Мин әнә шул Фингалны кытлаган кебек кытласагыз бик җиткән инде. Ул бит бала гына. Бала дип инде. Туган көнендә һәркем сабый инде. Менә бит ишеннән гына. Нишләргә соң? Ярар инде алайса, бәхетле булыгыз. Гөлнур Тәүфикның бит уртасыннан үбә. Шул чак мәгърифә килеп керә. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында драматург Мәдинә Маликованың «Оҗмах балалары» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. 1990 еллар башында магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакльнең икенче өлеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. 13 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында Мәдинә Маликованың «Оҗмах балалары» дигән әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Гөлнур Галимовна, нишләүгез бу? Мәгърифә апа, Мария Михайловна, минем туган көнем иде. Саташтыгызмы әллә? Ул инде бетмәгән туган көн. Тапкан нәрсәдән бузыклык кыларга. Гөлнур Галимовна, барыгыз, группагызга кирегез. Моның өчен мин сезгә гади выговор гына түгел, строгий выговор бирәм. Каләмегез кулыгызда, Мария Михайловна. Алай каты бәрелмәгез инде, Мәгърифә апа. Монда бит мин гаепле. Син дә шул кеше таный белмисең. Йөрәк бит. Йөрәк дурак ул. Менә син өлкәннәр сүзен тыңла. Без монда барысын да күргән инде. Атасын да, анасын да, баласын да. Без кешеләрне бер күрүдә таныйбыз. Соң Гөлнур әйбәт кыз бит. Пешмәгән ул, пешмәгән. Ә монда каты куллы булырга кирәк. Кешеләрнең әнә өйләрендә бер бала белән дә миләре шри. Кая керергә тишек табалмыйлар. Тизрәк кенә армиягә алыгыз.
тәрбия берегіз деп военкоматларға шабалар. Біз қоя барық. Фингал көбіклерден ғазаплана тұрғаш, бәғірлерің ташқа айлене. Міне менің көбіклер сирек қала. Гүлнұр көбіклер де сирек. Ақмақ сен. Әне Үшбике көбіклер сирек. Сен Тауфиғынам төплі егіт көрінесің. Түгілей бұлағына жүрмәссің, үйләні яғында қарарсың. Дұрысыңын әйтейм, Үшбикеден де әйбәтін таба алмайсың. Сен нәрсе Мағриф апа? Мен кіреу сыман ешу? Бигірек әйбәт. Ақыл сатып миыңны шіртмәс. Өзін дәретлеп қарай білмейу. Көзінің нұры жоқ. Көз нұры білән үй жылтмақшы боласың мәлі. Тұрмыш құра башлағаш, көзге қарашып яшап болмай. Ішті план тұтырасы, үйде дүния қуасы. Міне Үшбикеден де әйбәтін, оң бармағыңны прожектор есек де табалмайсың. Әйдә, мен сізді қазір таныштырам. Әй, көрген бар енді. Сенің көрің нәрсе бұл. Міне, мен таныштыру екінші. Әйдә. Жоқ, керекме, Мағриф апа. Жоқ, керекме, ойлаймады мен. Керекме, Мағриф апа, еш әлі мен, тоқта керекме. Әйдә, бір сілешіні білсің. Әйдә. Кеткен. Саубуллашмады да. Юққа рәнжіткенлерін көріп тұрды бейт. Тігіркаш! Шақырға менің малайны! Фингалды! Әлі Финғали деген едігіз бейт. Финғали деп менің әйтем аңа. Финғали арының әрбасы бар. Малай бар мы бар? Көштәнәшігіз қоя. Көштәнәш? Мәне көштәнәш. Иплесе шулғына иплеоны. Тәртип бұзатырғаныр, әйеме? Фингал өзіншәліклі малай. Кім рұқсат еткенің өзіншәлікті болырға? Кіші шабылсан. Өйтігіз кені мен оны қайыш біле сыйпасаң, майлағандай бола бұл малайлар, білесің. Сіз истірік. Менде исірек болайым. Бір стакан орақыдан мендей жігіт исірелейім. Сіз ұлығыз янына исіріп келгенсіз. Нишава, тұрмышы біліп өссен. Мәнің жауаплыш көтісі. Автобус ерті ол сіңа КамАЗ машинасы білән урманнан ұлсын ташы түгел. Ял вақытында кішіше ял етіп қалырға хақым бар ма менің? Лаяқыл үші ял ма? Қаяны сігілкәш. Стакан тауып берәлі. Еді, танышу құрметіне бір-екі тамшығына. Сендей қыз білән қара қаршы отырып ішу. Өзі бір ғымыр. Яқын келмәгіз. Нерсе? Жиренесің, Демек, өзіңні әлі кімге құясың? Қызмет қышасын сеймейсің. Кетігіз. Ессім ақша бердім дегеш тәлі кім болма. Түкіррәмей сені қыл ессімаңа. Мен өзім автобузда 5.000-ні жарлап ішкен білесің. Құтқарығыз, Мария Михайловна. Алқаш. Сен мұнда неше бересің, Мен сені қазір қойнытқышқа заттырам. Мен ұлым жолына келдім. Мені асқары біле кетерге қақығыз. Тауфик, кірелі мұнда. Кәр, ана милиция кіріп келе қазір. Милиция нәрсе, мен ішлеген ану, милиция нәрсе. Алқаш, кәр, кіріп тезірек. Мария Михайловна. Нәрсе бар? Сізге неше еш? Ой, тәртіпсіз. Болырдайының бонынан белгілі дейлер. Мына сен 22-де көптен ақылға отырға вақыт. Тапыңынан тұтарышыны! Мағрифа, ғафил. Кім шушынды еткен оларны? Сен түгәрәккә керәсің ме? Үзеңә айрым файдалы шөгыль сайлыйсың ма? Мен үземә айрым. Сен нинди файдалы шөгыль сайлыйсың?
Мин уйлыйм. Уйлау файдалы шөгыльме? Иң файдалысы. Алайса, уй шөгыле белән мәшгуль бул. Ә мин нәрсә уйлыйм, беләсезме? Мин синең нәрсә турында уйлаганыңны белмим. Ишбикә Бәхтиевна, бүген бит минем туган көнем. Шуны ничек үткәрергә дип баш ватам менә. Менә сез 15 яшь туган көне ничек бәйрәм иттегез? Минем туган көнем юк. Ничек инде? Паспортыгызга язылгандыр бит. Мин тумадым. Нәрсә сез? Анадан туганыгызны белмисезме әллә? Мин анадан тумадым. Ничек инде? Бөтен кеше анадан туа. Мин анадан тумадым. Каян килеп чыктыгыз соң сез? Кәбестә арасында таптылар мәллә сезне? Мине Бәхтиялеге заводта ясадылар. Заводта? Кеше ясый торган завод бармы ни? Кеше ясый торган завод юк. Роботлар ясый торган завод бар. Роботлар? Сез кеше түгелме ни? Мин кеше түгел. Мин робот. Әнигә, Япониядә роботларның әллә ниндиләрен ясыйлар ди бит. Шулар җибәргәндер. Ә сез монда ничек килдегез соң? Мине Бәхтиядән Гөлнурга ияртеп җибәрделәр. Ә сезгә программаны кем бирә? Миңа программаны Гөлнур бирә. Ничек итеп? Ул миңа расписаниеләрне, кагыйдәләрне, инструкцияләрне укыта. Мин шуларны программа дип кабул итәм. Тик аның 2 имзасы, печәте, штампы булырга тиеш. Да. Әллә саташам инде. Ишбикә Бәхтиевна. Ә менә сезгә ырынып карарга ярыймы? Бармак очы белән генә. Миңа ырыну инструкция буенча тыелмый. Ой, билләһи пластмасса. Ишбикә Бәхтиевна. Сезнең робот икәнегезне кемнәр белә? Минем робот икәнемне Гөлнурдан башка берәү дә белмей. Ә Мария Михайловна эшкә алганда сорамадымы ни? Юк, эшкә алганда да, аннан соң да син кешеме дип сорамады. Бүтәннәрнең дә сораганнары юкмы? Юк, кешеме син дип сораганнары юк. Алла! Сез мине уйга салдыгыз бит әле, Ишбикә Бәхтиевна. Хәзер минем уй шөгылем ифратта файдалы булачак. Ә мин расписание буенча башка балаларның шөгылен тикшерергә тиеш. Димәк, штамплы кәгазьгә машинка белән бассаң, имза куеп печәт чәпәсәң, инструкция ясарга була. Робот аны программа дип кабул итә. Аннан теләгәнеңне эшләп була. Димәк, ни телисең шуны? Ул бит әллә нишләр эшли ала. Мария Михайловнаны күрмәдеңме? Күрдем. Кая ул? Ник кирәген әйтсәң, әйтәм. Кабинетын бикләп чыгып киткән. Ачкычы кирәк иде. Ә ул сиңа ачкычын бирәме? Бирә. Мин машинкада басарга өйрәнәм бит. Машинкада? Өйрәнеп буламысың? Була. Штамплы кәгазеңдә бармы? Бар. Каясың ул, Мария Михайловна? Хәзер әйтәм. Диздем аны бит әле. Булса ни? Кара әле. Сер саклый беләсеңме? Юк. Шушы яшеңә җитепме? Монда сернең кирәге юк. Ансыз да бик әйбәт яшибез. Әгәр менә гашыйк булсаң. Кемгә? Син Дездемонамы? Дездемона? Димәк, синең Отеллоң булырга тиеш. Ә бәлкем миндер синең Отеллоң, ә? Мин сине бутырырга тиештер. Будырганнарды. Кара әле. Бер сүземне тыңласаң, җибәрәм. Мин сиңа бер сер әйтәм. Синең серләр белән базар тулган ди анда. Беләсеңме? Мин бит синең иң зур теләгеңне үти алам. Шулаймы ни? Иң зурысындамы? Телисеңме? Күлмәкнең дөньяда иң матурын. Мин күлмәк кимим. Алтын сәгать, бер лират буенча инҗе кашлы алкалар. Аны безгә тактырмыйлар. Телисеңме машина, Жигули, Волга? Аңа безне утыртмыйлар.
Телисеңме, айрым бүлмә, квартира, әйбәт йорт, коттедж. Анда безне тыргызмыйлар. Соң бер теләгеңдә юкмы ни соң синең? Нигә булмасын? Бар минем теләгем. Соң әйт. Күп белсәң тиз картаерсың, белмичәрәк тор әле. Әйдә, серләрне бүлешик. Сиңа ышансаң. Син. Бер язучы әйткән, кешеләрнең аралашуы ышанудан башлана дигән. Бер-береңә ышанмасаң яшәп булмый бит. Әйдә, син минем бер теләкне үтисең, мин синең бер теләгеңне. Икебез дә серне саклыйбыз. Әйдә, әйт. Юк, башта син әйт. Мин аннары. Ярар. Синеңчә булсын. Син бланклы кәгазьгә менә шундый инструкция басып бир. 8 А классы тәрбиячесе Эшбикә Бахтиевнага. 17 сентябрьгә каршы төнне Фингалның туган көне уңаю белән ял бүлмәсендә дискотека үткәрергә. Үткәрер дисеңме? Күрерсең. Дискотеканы сызлып таңнар атканчы дәвам итәргә. Акылың алты икән. Менә күрерсең. Ул әле үзе минем белән кочаклашып бир. Бир. Биемәгән кая. Яз. Эшбикә Бахтиевнаның үзенә Фингал белән кочаклашып биргә. Биттеме? 2 имза кирәк. Икебез куябыз. Пишәте, карале. Пишәт бармы? Пишәтне Мария Михайловна өстәлендә бикләп тота. Ярар. Анысын үзем бәрәңгедән язармын. Бар. Кыланчык. Туктале. Мин серне шиштем. Син? Мин шишмим. Алай булмый. Соң бит без килештек. Әйтмим. Ярый инде, ярый. Мин теләгемне конвертка салып ябыштырып бирермен. Бер шарт белән. Син аны Эшбикә Бахтиевна белән кочаклашып биегәч кенә ачасың. Килештек. Йөгер. Миңа пишәт ясарга кирәк. Мәктәпнең спорт залында дискотека бара. Сез һаман бейсезме ни әле? Бөтенесе арып бетте бит инде. Урамда йөриләр. Тышта рәхәт. Диздемоны кыткар. Ни булды? Ул мине җибәрми. Көчләп бейде. Нишләп? Соң без бит инструкцияны дөрес язмаганбыз. Син аның белән кочаклашып биим дигән идең. Теләгең үтәлдеме? Соң без бит кичәдә сызлып таңнар атканчы дәвам итәргә дип яздык. Ул хәзер таңнар атканчы туктамаячак. Ситар, нишлисең инде? Бар биюдән туктатырга дип тизәк инструкция язып керде. Бланклы кәгазьгә. Мария Михайловна кабинетын кемгә бикләп китә бит. Ишегем бар, чимер. Биеп үтерә бит ул мине. Робот бит бу, беләсеңме, робот. Ул программага гына буйсына. Эшбикә Бахтиевна. Сиңа ни кирәк? Эшбикә Бахтиевна, сез роботмыни? Әйе, мин робот. Эшбикә Бахтиевна, җибәрегез Фингалны. Ярамый, программада таң атканчы биергә диелгән. Ишеттеңме инде? Робот. Аны сыннан тикшерсең. Син мине коткар, мине. Эшбикә Бахтиевна, инструкция бозылган. Кайсы инструкция бозылган, кем бозган? Балалар бозган. 8 А классы. Алар хәзер йокларга тиеш, ләкин йокламыйлар, урамда йөриләр. Бүтән кагыйдәләр бозылган. Кагыйдә бозылганмыни? Балалар төнне йокларга тиеш. Мин аларны алып кирип яткырырга тиеш. Мин беренче чиратта коллективны кайгыртырга тиеш. Котылдым. Ну, башың йомыры синең Диздемона. Тәгәрмәчләре тәгәри. Әллә син мине дә робот дип беләсеңме? Юк инде. Юк, кая сиңа? Робот булсам, тәгәрмәчләреңә әйбәтрәк эшләр иде. Инструкцияны рәтләп басыр идең. Нәрсәсе ярамаган? Аны төгәлрәк итеп, фәлән сәгатьтә бии башларга, фәлән минутта туктарга дип язалар. Әйткәнеңне яздым. Син бии алмаганга мин гаепле түгел. Мин бии алмыйммы? Коткар дип каравыл кычкырмас иде инде. Беләсең килсә, мин туктаусыз бер тәүлек бии алам. Белдеңме? Синең кебекләрнең бер атлы бишесен йыкканчы. Харап икән, сине уздырып торгандый. Син бию түгел, рәтләп йөри дә белмисең бит. Баскычтан менгәндә чаталлап китәсең. Минме? Әйдә ярышабыз. Әйдә. Биреләсеңме? Мин брейк биемим. Шул.
Булдыра алмасаң ярышма. Кая сезгә каткан тезгә безнең белән ярышу. Күрдеңме? Минем теләк үтәлде. Чират синеке. Аялы теге конверт. Кирәкми. Ха. Минем сырымны алдың. Үз сырыңны яшермәкче буласыңмы? Юк инде. Башна баш. Укыма. Бир. Так, миңа җиңел җайлы протезлар ясап бирсеннәр иде. Йөгергәндә дә, сикергәндә дә, баскычтан менгәндә дә җайсызланмасын, аякларны канатмасын, авырттырмасын иде. Протез? Нинди протез? Әшәкесе, начар кеше. Дистем аны. Тукта, бу ни эш? Бу ни дигән сүз? Мин бер бии беләм. Мин аны синнән яхшырак биим. Минем аякларым беләсеңме нинди көчле? Дездемона ике кулына таянып, аякларын чия-чия бии. Шалбар балаклары сыдырылып, аяклары тубыктан күренә башлый. Дездемона, синең аякларыңа ни булды? Бие, нәрсә карап торасың? Уздырып кара мине. Дейзи, син шундый матур биисең. Үпкәләмә миңа. Дейзи, син мине җиңдең, Дейзи. Кызганма мине, кызганма. Кызгану кешене кимсетә. Мин мескен түгел, бичара түгел. Син героиня, Дейзи. Син королева. Телисеңме, мин синең рыцарың булам. Минем кулларым, мин әллә ниләр ясый алам, Дейзи. Синең протезларың юк. Синең аякларың булыр. Шын аякларың булыр, Дейзи. Йөгерә, сикерә, очкандай бии торган. Мин ясармын, эшләрмен, Дейзи. Бәрәңгедән пичәт ясаган төслеме? Шаярсаң да үпкәләмим, Дейзи. Беләсеңме? Әллә ничек? Дөнья үзгәреп китте. Шулай бит? Шулайдыр. Синең туган көнең уңаеннан дөньяны икенче ягы белән әйләндереп куйганнардыр. Үзгәрде шул. Кичә миңа ни бары 14 яшь иде. Бүген 15. Мин бәйрәм ясадым. Дөресрәге без ясадык. Ләкин бер теләк үтәлмәде бит әле, Дейзи. Туган көнне бәйрәм иткәндә кешенең гел мактыйлар. Бүген мине мактамадылар бит әле. Дейзи, әйдә макташабыз бер-беребезне. Нәрсә дип? Без бер-беребезне белмибез бит әле. Әйдә алайса, мактанышыйк. Син мактана башла, Дейзи. Минем әбием бар. Бер җәйне ул мине интернаттан үзенә алып киткән иде. Ул миңа Дәзирә дип эндәшә. Дәзирәкәй, ашарга кайт дип чакыра торган иде әби. Хәзер чакырмыйм менә. Ул бит әтиемнең әнисе. Әти белән әни күптән аерылганнар. Әби мине интернаттан әнигә әйтмичә алып киткән булган. Әни белеп алгач, бик каты ачуланды. Син белмисеңме? Ни дигәнне аңлата икән ул Дәзирә дигән исем? Син ул исемгә яңа мәгънә бирерсең, Дәзирә. Синең хакта белгәч, кешеләр кызларына Дәзирә дип исем куша торган булырлар. Дәзирә матур, батыр, акыллы булган. Син дә шундый булып үс диярләр. Сөйлисең дә инде. Сиңа нигә шундый исем кушканнар? Сиңа гына әйтәм. Әти куштырган. Әнигә әйтә икән. Мин синең чыраеңа фонарь фингалларны куя торам. Алар бетә тора. Бетми торган фингалың булсын әле дигән. Шаярткан имеш. Тату яшәмәгәннәр икән. Аерылыштылармы? Минем дә бием бар бит, Дейзи. Авылда ул миңа Фәрит дип эндәшә иде. Фәрит улым, бозауны сугышырга өйрәтмә ди торган иде. Бозауны сугыштыру шундый кызык. Аның мөгезе чыга, маңгае кычыта. Уч белән ашкысаң, төртә дә төртә. Димәк, җәй җитүгә син әбиеңә кайтып китәчәксең. Хәзер инде ул мине чакырмый. Әнигә әйткән. Сезгә күгезне тыйып була, Фәритне тыйып булмый. Кайтмасын, картайдым. Тыярга көчем җитми дигән. Әниең? Берәүгә дә әйтмәйәме?
Әни яш кияүгә чыкты бит минем. Көндә исереп кайта теге, әнине тукмый. Мин араларына керәм, сугам, тешлим. Әни кысыларга кушмый, семьяны бозасың ди. Ахырда менә монда китереп тыктылар. Мин куркам, Дәзирә. Нәрсәдән? Мин юкта әнине теге имгәтеп ташлар дим. Я үтерер. Әле менә Гөлнур апа чакырып хат язып җибәргәч тә сәгатьләрне, минутларны санап көттем. Ә ул килмәде. Үлгәндер дип курыктым. Син моннан иегезгә качып киттеңме? Әни исән сау булгандыр бит инде. Теге алкоголик мине күрүгә милицияга чапты, тизрәк котылырга. Ә мин автобус тукталышына йөгердем. Шулай итеп, туган көнеңдә сине чын күңелдән котлаучы кеше дә юк. Әйе. Бер син генә. Мин синең якын кешең түгел бит? Барыбер инде. Димәк, мин котларга тиеш сине. Мин бәйрәм ясарга тиеш. Соң, мин бит тиеш димим. Димәсәң дә шулай килеп чыга. Мин нишли алам соң? Беләсеңме? Мин сиңа җыр бүләк итә алам. Җыр? Ага. Бүләк җыры. Башкара 8-нче класс укучысы Дездемона Сәхәбетдинова. Күгәрченем син канатлы, күрше минем хәлемә, очып барып сәламәтче әткәем, әнкәемә. Әйтәләргә сагыналарым, сагышымның барысында, ятим сәдип балагыз җиде як арасында. Әйтәләргә сагыналарым, сагышымның барысында, ятим сәдип балагыз җиде як арасында. Чыкмаялар исләреннән, көндез дә кичләрендә, күзем йомсам тик аларны, күрәм мин төшләремдә. Әйтәләргә сагыналарым, сагышымның барысында, ятим сәдип балагыз җиде як арасында. Күгәрченем син канатлы, күрше минем хәлемә, очып барып сәламәтче әткәем, әнкәемә. Әйткәннәр яннарыма, ташлап бүтән эшләрен, мин аларның юлларына үз нурларым түшәдем. Әйткәннәр яннарыма, ташлап бүтән эшләрен, мин аларның юлларына үз нурларым түшәдем. Мин аларның юлларына үз яшьләрем түшәдем. Ишеткәнем юк иде. Бу җыр Фәрит бүген беренче тапкыр җырланды. Аны беренче ишетүче дә син.
Ул чыннан сиңа минем бүләгем. Ничек? Син аны үзең чыгардыңмы ни? Әйе. Синең әле андый һөнәрең дә бармы ни? Бүгенгә хәтле юк иде. Ә менә бүген бая бии барып урамга чыккач, йолдызларны, тулган айны күргәч күңелем әллә нишләп китте. Безне кичләрен чыгармыйлар бит. Йөрсәк тә төркем каядыр ашыгып кына. Ә монда мин каенга сөялдем дә, күккә карадым. Бер ялгызым бик озак итеп йолдызларга карап тордым. Дәзирә, мин бүген сиңа бер сорау бирсәм үпкәләмәссеңме? Кешенең туган көнендә ничек үпкәлисең инде? Әйт әле миңа, Дәзирә, нишләттеләр сине? Нишләттеләр? 2 яшьлек чагымда мин ялгыш әни кулыннан ычкынып поезд астына кергәнмен. Әйе, шулайдыр шул. Ялгыштар. Темир юл шетіне әнейің ялгыш кына барып баскандыр да, нәq поезд килгән вакытта қолындағы баласын ялгыш кына төшереп җибәргәндер. Кияүгә чыгасы килгән аның. Ә менә бала мишәйт иткән. Фәрит, ышанма, безнең квартира бик начар. Ә миңа аерым тәрбия кирәк. Әйе. Аяқсыз балага аерым тәрбия монда инде ул. Интернатта. Мария Михайловна, мондый сүз башка берәүнең авызыннан чыкса, мин үгезләр белән сугышкан малай. Әле син миңа яныйсыңмы? Төн уртасында икәүдән икәү нишләп утырасыз сез монда? Ә синең борынастан китмәгән. Итәңә салып бала алып кайтасың киләме? Аннан соң аны күтәреп поезд юлына чыгарсыңмы? Туктагыз! Их, әгәр сезнең урында башка берәү булса, әллә качан башкыштан тәгәрәтеп төшерерим. Син миңа яныйсыңмы? Мин сине хәзер милициягә озаттырам. Дежурный! Кем бүген төнге дежурный? Гөлнар Хәлимовна. Гөлнар. Дежурный! Дежурный! Мин дежурный. Туктагы. Нишләп әле? Менә бит монда Гөлнар Хәлимовна дип язылган. Гөлнур Галимовна үз бүлмәсендә йоклый. Ул үз урынына дежурга мине куйды. Дезде моны барады хәзер чакырып китер. Хәзер килеп җитсен. Хәзер чакыр. Алайса, Эшбикә Бахтиевна, сез дежур булгач әйтегез әле. Менә бу тәрбияләнүчеләр төн уртасында парлашып нишләп утыралар монда? Нишләп йокламыйлар? Балаларның шушы икәвеннән башкалары йоклый. Нигә булар йокламый? Буларына бүген яңа инструкция буенча сызлып таңнар атканчы биергә кушылды. Туктагыз әле. Сез нәрсә? Сез нәрсә? Телегез ни әйткәнне колагыгыз ишетәме? Нинди таңнар? Нинди бию? Биюнең нинди икәнлеге инструкциядә атап күрсәтелмәгән. Шуңа күрә төрлесен биергә мөмкин. Хәзер килә. Әйе. Инструкция буенча без биергә тиеш. Сызылып таңнар атканчы. Киләлегез деманы? Әйдәләр. Әйе. Эй! Ярый. Биегез. Милиция килеп җиткәнче биеп калыгыз. Давай, биегез әйдә. Биегез. Күрәсезме? Гөлнар Галимовна? Сез ник аларны бийтәсез бу вакытта? Сез бийтмәгәнгә күрә бийтәм. Менә сез дежур була торып, ни өчен йокы сыйнатып ятуыгыз турында әйтегез әле башта. Минем урынга Эшбикә дежур тора. Бөтен эшне Эшбикәгә иргә шамалап кына торасың, Әллә аңа ял тиеш түгелме? Әнә инде аның йокысынлыктан теле көрмәкләшә башлаган. Зиһене авышкан. Миңа йокы кирәкми. Мин йокламыйм. Сез Эшбикә Бахтиевны якламагыз аны. Гөлнар Галимовна, мин моның өчен сезгә строгий выговор бирәм.
һәм 33-нче статья белән мин сезне эштән чыгарам. Менә без хәзер эшәүләшеп, менә бу хулиганның өстеннән акт тизебез. Милиция килгәнче әзер булсын. Андыйларны Макаренко булып Макаренко колониясеннан куа торган булган. Мария Михайловна, ашыкмыйк, милиция чакырмыйк, сөйләшик әле. Эшләр сөйләшүдән узган инде. Угый бозау асрасаң, авызың борның май булыр. Угый бала асрасаң, авызың борның кан булыр дигәннәр. Менә угый балаларны йөзәрләп асрасаң ни булыр? Әйдә, атлаянга. Шул ук укытучылар бүлмәсе. Яңа көн иртәсе. Егетләрнең башын ничек әйләндереп була? Кайсы егетнең? Теге Тәүфикның. Милиционер бит ул. Соң инде милиционер да егет. Милиционер Тәүфикның башын әйләндерергә кирәк. Ә ничек? Китапларда кешеләрнең башы гашыйк булгач әйләнә дип язалар. Димәк, милиционер Тәүфикны гашыйк итәргә кирәк. Минме? Син генә ди монда. Гөлнур апага дисеңме? Ул аңа болай да гашыйк. Гөлнур апа нәрсә ул? Шундый гашыйк итәргә кирәк. Монда ни килгән онытсын, мине онытсын. Ул кадәргә җиткерергә, ай-һай. Башын тинтерәтергә кирәк аның. Әвәрә әйтергә. Эш бикәгә кабындырсаң, мин грәяшәк. Эш бикәгә? Роботкамы? Нәрсәсе бар аның? Хәзер менә инструкция язып бирәбез дә. Эшбикә аны үзенә гашыйк итә. Кызлар егетләрне үзләренә ничек гашыйк итә? Син мине кем дип белдең? Син әйтмим мин. Китапларда язалар. Кызлар ничек егетләрне үзләренә карата. Эшбикә Тәүфикне ана үзенә каратсын. Инструкция әзерлә. Бар. Булмай. Нишләп? Гашыйклар бит кара-каршы сөйләшә. Я бөтенләй сөйләшми, күз карашы белән аңлаша. Шулай булгач, инструкцияне Тәүфигына да язарга кирәк була. Булмый дисең инде. Кызганмыйсың? Ярый алайса. Мин алып китсеннәр, колонияга затсыннар. Хуш, сау булыгыз инде, Дәзирә туташ. Бәлки моннан соң күрешә дә алмабыз. Әнә Тәүфик килеп ята. Әнә Мария Михайловна чыкты. Сөйләшеп торалар. Мине тизрәк озату турындадыр инде. Мария Михайловна ишек алдындамы ни? Кабинет ачыкмы икән? Ачык ни, түгел ни, хәзер барыбер инде. Баштарак уйлыйлар аны. Шул коткарып калырга теләмәдең ич. Әллә тәрәзәдән сикерим икән, Аякны сындырсам, колонияга алып китмәсләр иде инде. Юк, ярамый. Аяксыз калсам, мәне янына ничек кайтырмын? Теге исеректән аны ничек саклармын? Мә куй пишәтеңне. Ничек? Шул арадамы? Ука? Эшбикә Бәхтиевнага милиционер Тәүфик белән сөйләшкәндә фингал әйткән сүзләрне кабатларга һәм ул кыланганнарны кыланырга. Бу ничек була инде? Әйтәсе килгәнне үзең әйттерәсең, шул була. Театрдагы төсле. Син суфлер буласың. Дәзирә, син гений. Без аны күптән беләбез, Фәрит иптәш. Мин сине фәннәр академиясенә тәкъдим итәм. Вакыт җиткәч без анда үзебез дә керәчәкбез. Әнә киләләр. Бар сиздерми генә Эшбикәгә инструкцияны укыт. Ә мин Тәүфикны тотып торам. Тәүфик абай! Кем тия? Тәүфик абай, исәнмесез? Мине эзлисезме әллә? Юк әле, сине түгел. Әмма менә син дә тәртип бозгансың дип ишеттек. Тик Мария Михайловна сине ялгышып кына тәртип бозды ди. Фингалдан ерак тотарга кирәк диде сине. Кадерен генә бел инде ул апаның. Яныңда анан кебек кеше булу нинди бәхет ул. Әни булса, кебеге булмаса да ярар иде, Тәүфик абай. Әнә, Эшбикә апа килә. Шул, без аның белән теге малайга документлар тутырырга тиеш идек. Мәгъриф апа кушты. Әйдәгез, Эшбикә апа, әйдәгез. Әйдәгез, Эшбикә Бәхтиевна, документларны тизрәк тутырып куйык әле.
иптәш, сөйләшәсе иде бит. Кая ашыгасыз, Тәүфир иптәш? Сөйләшәсе иде бит. Biz Мария Михайловна белән сөйләштек инде. Сезгә шул карт убыр белән мин бермени. Сезгә шул карт убыр белән мин бермени. Эшбикә Бактиевна, мин монда сезнең начальнигыгызның гайбәтен сатарга дип килмәдем. Мин монда эш белән йөрим. Шунда асыл егет һаман эштә эш кенә дип йөрмәс инде. Ишегездә җаныгыз юкмы әллә? Урынсыз шаяртасыз, Эшбикә Бактиевна. Әйдә, утыр кабыз әле, әйдә. Протокол тутырырга кирәк. Тәүфир җаны, иптәш. Уенны-чынны аермыйсызмы әллә? Йөрәгемдә нинди утлар янганын сизмисезме әллә? Ярсы. Сезнең утларда янып көл булам бит инде. Иртән торсам, үзем юлда, ишек алдында гөлсезне көтәм. Әле менә бу юлда ул Фингал дигән малайны юритенә торгыздым. Тәртип бозган булып кылам. Тәүфикны чакырсыннар. Күзләрем талганчы нурлы йөзләренә карармын ичмасам дидем. Чынлапмы? Шынлап сагындым, Тәүфигым җаныем. Йөзләрем саргайды. Төннәр буе җылап күзләрем бетеште. Әйтәм, күзләр әлләр инде моның. Шуны әйтәм әле, Фингалны тәртип бозарга сез катырттыгызмы ни? Мин инде мин. Ул гел мин кушканны гына эшләде. Алайса ник монда башка торып йөрисез? Ай, ташлай шул малайны. Тәүфигым җаныем. Менә миңа бу арада квартира бирәләр. Ит уйна килерсең микән? Ой, Гөлнур мөгаен шунда була инде, әйме. Чакырырсызмы соң? Кил җаныем, кил, кил. Кеше күп була монда. Син килгәч, безгә тагын кем кирәк? Менә шулай, икәүдән икәү генә. Иңнәрне иңгә битләрен биткә терәшеп, брудершафтлар эчеп. Уй, белмим шул, Эшбикә Бактиевна. Дежурство туры килмәгәе. Ялгызак дип гел дежурствога куялар бит мине. Өйләнсәң алай булмый ул. Менә квартира алгач өйләнешеп җибәрсәң. Кирәк гел җиңеләй китәрәле. Эшбикә Бактиевна, тимә. Син минеке! Мин синеке! Эшбикә, син ни эшлисең? Мин инструкция буенча хәрәкәт итәм. Бүген бирелгән инструкцияләрне хәтереңнән сыз. Бар, расписание буенча хәрәкәт ит. Ихсез. Гөлнур туташ, мин булай гына бит, мин күрәбе, ни бит, җылый бит, газаплана, тилмерә бит. Газаплана, тилмерә. Ә минем күңелемдә нинди җәрәхәтләр барын беләсезме соң сез? Гөлнур туташ, кичерегез мине, валлаһи мин гаепле түгел. Гөлнур апа, Эшбикә Бактиевнага инструкцияны мин биргән идем. Ә ул аңа инструкцияны кем бирде? Кичне аңлап, инде тутале, нинди инструкция аңлатып бирегез әле. Бер яңа яшем бит әле мине, нәрсә бу? Әллә күп ул авырта. Корал, димәк бу төш түгел? Әйе, монда җирдә кешеләрнең бер-берсенә мөнәсәбәте яман төштәге кебек икән. Нилектән булай усал, мәрхәмәтсез, каты күңеллесез? Нишләп сез үзегез дә рәхәт яши белмисез? Иң газиз кешеләрегезгә дә бәхетсезлек китерәсез. Дahilар моннан 1000 еллар элек үк кешеләрнең ничек яшәргә икәнлеген ачыклаганнар бит инде. Нишләп сез аларны ишетмисез? Аларны ишетмәгәнне мине тыңлыйсызмы инде сез? Юкка тырышам мин бу җирдә, юкка бәргәләнәм. Артык мин монда. Галим абый! Галим абый! Кая? Мин монда ни? Директорыгыз кая? Хәзер менә мин моның башына каплыйм мин аның. Нәрсә? Әни алдыңмы ни? Туган көнеңә дип теккән идем. Гөлнур апа өйрәткән буенча тектем мин аны ни? Син дөньяны болгатып ятасыңмы ни әле монда ятсыз? Җир бит. Балаларны семья бузарга өйрәтәсеңме? Мин сиңа күрсәтермен күрмәгеңне. Тута, иптәш милиционер. Нәрсә? Чарасын күрергә кирәк. Тутал, ни булган? Менә шушы провокатор аркасында безнең гаиләбез торгыла. Ул җибәртергән менә бу нәрсәне ирмә китереп тоттырганы, әгәр дә сез чарасын күрмисез икән, үзем бирәм җәзасын менә шашыттыр. Эшбикә Бактиевна, җибәрегез, нишләвегез бу? Үләм җибәрегез. Ай, кысмагыз, шул хәтле үтерәләр. Коткарыгыз. Үтерә, коткарыгыз. Контакты бозылган аның. Сөндерергә кирәк. Бар тизрәк инструкция басып кер. Эшбикә Бактиевна, нишләвегез бу? Җибәрегез. Үтерә бит, кыс, үләм, кысма шул хәтле. Үтерә, коткарыгыз. Үләм. Ой, үтерә язды.
Әллә құтылған инде. Құтыртушысы булгач, кытыр мен эшләсен. Менә сиңа интернат. Менә сиңа тәрбия учагы. Бер-берсен үтерә башлаганнар. Менә сез директор буларак күз йымып торсагыз, сезнең дә башыгызга җитәр бүтәнләргә дә әллә нинди бәләләр китерер әле. Тофигынам, моны тикшерергә кирәк, изенә төшсеннәр. Тикшерергә кирәк моны. Тукта! Милиционер ятлыгынан үзем күрә баштан чарасың. Туташ, сама суд ясамаска. Сама суд ясама, тутагыз. Аңлатып бирегез әле, Гөлнур туташ. Сез не әйтерсез? Эшбикә Бәхтиевнаны нишләттегез, әлегә әйтегез әле. Безнең Бәхтиевдән килгәнне беләсез бит инде. Бәхти планета исеме, мин шунда үстем, шуннан килдем. Эшбикә робот, аны миңа ярдәмгә генә җибәргәннәр иде. Күрдегезме? Бөтенегезне дуракасынмы? Мызгыл итә. Карале күз алдында көләтә мамазгана. Күрсәтермен мен сиңа роботымны. Моңа менә шул хәтле моңа кадәр шул хәтле көйләнгән иде бөтен эшебез. Син генә бозып бетердең. Галим абый! Мин килдем, Гөлнур! Мин сине алырга килдем. Алып китегез мине моннан. Кая, милициягә сатабыз без аны. Гөлнур туташ, сез кая китмәкче? Бәхтигә китәм, хушлашыр минут җитте. Гөлнур туташ, туктагыз, китсәгез мине дә алып китегез. Очкычта 2 генә урын бар. Гөлнур белән Эшбикәгә генә. Нәрсәгә ул Эшбикә? Эшбикә бит ул робот, тимер тимер батыгы. Кемгә кирәге бар аның? Ай. Алай артыгын кылам әле сен анам. Робот булса ни? Бигрәк әйбәт. Шырыбын жайлап бурып куйсам, менә дигән тәрбияче була әле ул. Шырып бурып кына кайсыгызны яхшыртып була, а? Менә моңа күпме көч түктем, барыбер рәткә кертә алмадым бит. Гөлнур туташ, ташлап китмәгез мине, ялгыз итмәгез. Сез киткәч безгә читен булачак, Гөлнур апа. Китмәгез, Гөлнур апа. Роботны калдырырга да була билгеле. Әгәр дә бик теләсәң, аның урынына менә бу егетне алырга була. Туктагыз әле. Әнигә Тәүфикне Дәзирән алып барыгыз да аяклы итеп кайтарыгыз. Моннан соң арлы-бирле йөрү булмаячак. Очкычның җиргә соңгы килүе бу. Алай булса мин үзем генә бармыйм. Икәү барсак кына. Без авыр түгел, бер кешелек урынга икебез сыя алабыз, шулай бит. Дәзирә, синнән аерылу миңа бик авыр. Тик мин җирдән китә алмыйм шул. Мин китсәм, мине кем кызгандыр? Теге исеректән кем аралар? Минем дә әниемне калдырасым килми. Әниле булып каласым килә. Бар кызым. Бар. Аймакка керүдән баш тарталармы нисен бар? Юк, ани, мин монда сине бер күрмәсәм, бер күрәм бит. Эй, алайса син бармасаң, мин барам. Кызым урынына мине утыртыгыз. Тулы хукукым бар. Гомер буе җафа чиктем, миңа да бер рәхәт күрсәтергә тиештер. Әни, калдырма мине. Ятимә әйтмә. Туктагыз әле. Берегез дә түгел. Мин барырга тиеш ул Бәхти детдомына. Андагы тәҗрибәне җентекләп мин өйрәнергә тиеш. Менә сез детдомнар белгеч икәнсез, иптәш. Әйтегез әле зинһар өчен. Менә ничә еллар буе тырышып та, ни өчен соң без изге максатыбызга ирешә алмыйбыз, ә? Максатыгыз нинди соң сезнең? Безнең максатыбыз изгеләрдән изге. Ата-аналарны да, балаларны да бәхетле итү. Бала тәрбияләү өчен коллектив нигезгә корырга кирәк. Моның өчен бөтен балаларны бергә җыйнарга кирәк. Сез нәрсә? Әллә һәммә балаларны да детдомга тапшырыр идегезме? Детдом булмаса, интернат дигез. Ата-аналар рәхәтләнеп, хәсрәтсез, гамсыз, мәшәкатьсез яшәсеннәр. Коммунизм төзесеннәр. Галима, бала тәрбияләү өчен менә минем кебек шын белгечләр башкарсын. Галима абый, алып бара күрмәгез. Ул бөтен халыкны атасыз, анасыз калдырачак. Гөлнур, ашыгыйк. Эшбикәне очкычка урнаштырыйк та кузгалыйк. Гөлнур апа, сез безне ташлап китәсезме? Гөлнурым. Дездемона, Фингал, Тәүфик. Юк, мин сезнең белән мәңгелеккә хушлаша алмыйм. Галим абый, мин җирдә калам. Болай булгач, очкыч күпкә җиңеләя. Миндә энергия кала бит әле. Мин сезнең бер теләгегезне үти алам. Минем
аны Дәзирә әйтергә тиеш. Аның бар теләге. Әйт, Дәзирә. Әйт, Дездемона. Әйт, кызым. Әйт, квартирасына 3 бүлмәләне. Бирсә, мин тегене ташлыйм, синең яңа күчәм. Ясырайын, кызым, ясырайын. Минем теләгем шул. Әниләр бер кайчан да балаларын ялгыш кулларыннан ычкындырмасыннар. Яннарыннан җибәрмәсеннәр иде. Чын кешеләр булмаса, бу җир җәһәннәмгә әвереләчәк. Әйе, җирнең язмышы куркыныч булу ихтимал. Кешеләр моны аңларга тиеш. Ә миңа китәргә вакыт. Озатыгыз мине, дусларым. Балалар! Дәрескә! Баштагы күренештәгечә, РОНО мөдире Галим бүлмәсе. Галим кәнәфидә утыра. Тыңлыйм. Галим Галләбич тыңлый. Бу тагын сымыны Мария Михайловна. Нәрсә? Бию кичәсе оештырганнар? Теге Гөлнур дигәнеме? Карагыз әле, Мария Михайловна. Сезгә лаеклы ялга китәргә вакыт түгел микән? Сез Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының прозаик һәм драматург Мәдинә Маликова трагикомедиясе буенча куелган «Оҗмах балалары» дигән спектаклен тыңладыгыз. Магнитофон тасмасына 1990 еллар башында язып алынган бу спектакль эфир өчен режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Сания Хамматова, мөхәррир Рөстәм Акъегет тарафыннан әзерләнгән. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.